Килен кайнанасына охшап килер ди безнең халык. Бу гаиләдә килен белән кайнана бер бөтен. Алар сәхнәдә дә, тормышта да һәр вакыт бергә атлыйлар. Һәм бүген алар ачыктан-ачык әңгәмәгә әзер. Битлекләр салынды. Бездә бүген кунакта кайнаналы, киленле, җырлап, моңланып яши торган гаилә. Татарстанның халык артисты Муса Җәлил исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Римма Мөбарәк кызы Ибраһимова һәм Татарстанның атказанган артисты бүгенге сәхнәнең йөзек кашы Ландыш Нигъмәтҗанова. Хәерле көн, хөрмәтле кунакларыбыз. Без инде хөрмәт белән сүзне Римма ханымна башларбыз. Балачакка кайтып килик әле, Римма ханым. Анда бит шундый кызык хатирәләр саклана. Кичкенәдән җырчы булырга хыялланмагансыз сез. Юк. Әти-әниегездә бераз гына җырчы булуыгызга каршы булган. Әле балачакта сезнең шундый сүзләрегез бар. Әлбәттә, җырчы булу турында хыялландым дип әйтү дөрес булмас. Ләкин шулай булса да, бераз гына күңелемдә бу уй бар иде. Нәрсә дисәң дә, шәһәр, авыл концертларында катнашып, аерым смотрларга барып, чыгыш ясап йөргән чакларым булды. Шулай да, шушы хыял беренче мәртәбә күңелегездә кайчан пәйда булды, Римма ханым? Гел концертларда катнашып, гел җырлап йөргәч, чишмәгә барасыңмы, су буена төшәсеңме, гел җырлап йөридем. Гел мине тагын җырлыйсың дип торалар иде авылда. Шуңа күрә ниндидер ерак урында, теге башының бер кырыенда булгандыр андый уй, бәлки. Чыннан да безнең авылда чишмәләр бик күп. Безнең авыл шундый матур, бер карасаң, рәхәтләнеп, хузурланып, андый уйлар килерлек безнең авылда. Балташ якларында табигать бик матур. Бик матур. Сулары, чишмә сулары тәмле, чишмә суына эчеп үскән. Шуңа күрә булгандыр инде күңелнең бер шмагында шундый уйлар. Әмма ләкин теге тотып алып, мин үземне шул сәнгатькә багышлармын, сәхнәгә әзерләнермен, шулай дигән уй юк. Чөнки авыл җирендә эштә бар. Эштә күп, тегесе дә күп, укуын мәктәптә бик әйбәт укыдым мин. Шуңа күрә әтиләр дә инде кызым әйдә менә шунда кер, булай дип миңа ниндидер киңәшләр биреп, юл күрсәтеп, шуңа күрә менә шулай бик олай ашкынып. Нәтиҗәсе бик матур килеп чыккан. Нәтиҗәсе бик матур, әфәндим. Ландышта бит карап торсаң шәһәр кызы сыман. Балачакта үч туган арасында авылда иң яшь күрергә мөмкин булганы ул мин булганмындыр ди. Әбисе бәрәңгә эшергә өйрәткән, бабайсы ат җигәргә. Җайлап кына әкренләп кенә шушы шәһәр кызы, авыл кызы булып куйган түгелме күңелдә, Ландыш? Күңелдә мин гел менә балачагымда гел менә авылга тартыладыр идем. Хәзер дә менә авылга безнең миннән генә түгел, безнең менә минем тормыш иптәшем дә авылны бик яратып үскән балачакта, гел авылда калган, менә балаларыбызга да шул күчкәндер инде. Елның бер ярты өлешен авылда үткәрәбездер. Яңа елларында, менә без апрельдән киткәник, апрельдән киткәник, менә августка хәтле алар берсе авылда яшибез. Авылны ярату геннардан килә димәк? Белмим, бардыр. Бераз бардыр. Бардыр. Римма ханым, әле бит яшьлек елларыгызда шундый күңелле вакыйгалар да бар. Казан дәүләт университетының тарих факультетына кергәндә, бу тарихны инде бөтен кеше сорый сездән, дәвам итмәсәм дә була. Бер генә имтихан булган ул 5-легә тапшыргансыз. Шул 5-легә тапшырган имтихандан менә сиңа экзамен бите, имтихан бите югалган. Мин икенче кайчан экзамен дип ничектер университетка килдем инде. Миңа әйттеләр, сезнең документыгыз юк. Сез бер документ калмаган минем. Вакытта инде сезнең уйда мин инде куркам. Мин бит инде 5-кә биргәч инде кирдем институтка, университетка кирдем инде дип хәзерләнеп киләм. Анда документ та юк, бер нәрсә юк. Шуңа күрә шул кадәр кайгырып нишләргә инде дип теге әле әтиләр, әниләр килеп документны эзләтеп нитеп йөрсәләр бер хәл булыр иде, бәлки тапканда булырлар иде. Мин инде аңа яшь бала, аңа җөрьәт итеп, напоядыр киреп бирмәдем. Шундый инде, үзем дә бик теге куркак булганмындырмы. Шуңа ул арада ілініп тұра білдіру.
қоядыр енді. Міне Мәскеуден келген зор комиссия талантлы жыршыларны, биюшілерні жия деп, шул зор комиссия деген şimdi қорқып та кету болды, әмма ләкин мен енді барайым әлі. Çünkü ғұмыр бойы жырлап беріп, өзімді көрсетесім де келу болғанда. Яңа бит башланды. Міне шушы Язмыш. Шунда бүтінлей өзгеріп, сөйлеуға мен кіріп, Мәскеуге кеттім. Демек, бұл имтихан бити юғалу, менә хәзер еллар өткәннән соң, Римхан, шыраклылыкмы, әллә шулай да язмыш шаяру? Аллаһ Тәгаләнең ничектер синең юлың тарих булмасын әле, синең юлың менә шушы юлдан барсын әле дип әйткән сүзе булгандыр. Мине үзе шушы юлдан җибәргән кебек булды. Чыннан да мин Язылган юл. теге теләп әзерлене барсаң әле бер килеш үлләгә алар идеңме юкмы? Ә монда менә очраклы рәвештә килеп, ничектер шулай булып чыкты. Әле барбыр тапмаган булыр идегез ул имтихан битен эзләсәгез дә. Ландышның да бит яшьлек елларында гаҗәп төрле кызыксынулары булган. Белеме дә бит әле. Халыкара мөнәсәбәтләр сәясәтчесе. Кем уйлаган? Хәзер инде сез татар эстрадасының күрке, шын йөзе кашы әйтеп үткәнемчә. Шулай да бу белемне сайлау синең җитдилегеңне күрсәтәме? Әллә инде бераз гына югары сыйныфларны бетергәндә шамалап бетермәвең булдымы? Баштарак мин сәясәтче булырмын дип бер дә уйламадым. Минем бөтенләй хыялым бала чакта мин бөтенләй тракторист булам дип хыялланган. Хәтта. Авыл баласы шикелле күңелем авыл. Теки тракторга утырып булмады. Утырырга теләгем бар. Бәлки утырырмын әле. Кирәкмәс инде. Аннары хирург булырга теләгем бик зур иде. Медсестра да түгел, табиб та түгел, хирург. Бик җаваплы һөнәр бит. Җаваплы, Кеше гомере өчен җавап Минем бирәсең. уйлавымча булдырыр идем, чөнки теләгем зур иде. Аллары ничектер кешеләр әйтеп нәрсә кирәк, ул гомер буе укыйсың, гомер буе үзеңне шунда багышлыйсың, гаилә дә кырып булмый дип теге әйтә бит инде кеше әйтә, бөтенләй кирип китәсең, әтиәни дә әйткәндер инде. Аннары менә шул сәясәтче булып үзеннән үзе ничектер Казан дәүләт университеты барыбер бит инде ул теге зур дәрәҗәле университет иде, электән үк, шуңа күрә менә ничектер язмыштыр дип уйлыйм, шунда ничектер кирип киттем. Аннары халыкара мөнәсәбәт дигән факультет ул әле яңа ачылган ие. Шуңа күрә мен әйтәм, шунда кирип карыйм әле, бәлки телләр буенча китермен дип. Ләкин башка шәрәкләй чыкты. Язмыш, тагын бер язмыш. Шулай да соңгы сыйныфларда сез инде уйларыгыздан түгел белгән булгансыз. Кая барырга, нишләргә. Димәк бит шулай да җиңел холыклы, җилбәзә кызлар була әле соңгы сыйныфларда бераз гына хыялланасы килә. Сез инде реалист. Нәкъ менә киләчәкне белеп, кая барасыгызны белгәнсез. Юк, мин хыялый түгелдер. Мин Шул сизле. Төптән уйлап. Төптән. Рима ханым, Мәскәү курслары турында кирип киткәнбез икән сүзгә. Анда бит әле сезне кемнәр генә укытмаган. Хәтта сезнең мондый сүзләрегез бар. Безне хәтта биючеләрне өйрәтә торган станок янына бастырып, төс, гәүдәне дә тотарга өйрәтәләр иде. Иң беренче дәрес шуннан башлана иде безнең. Biz saat 9. yartıda kelip basabız. Şu stanok yanına bizning Rossiyaning atqazangan artisti kelip bir hanım mana ul ko'rsata boshlaydi, biz endi shug'ullana boshlaymiz. Tegizgina aytgan. Biz endi gavda tuzilishi, gavda motorlig'in. U hali bugunda bor. Bugunda bor, butun yerda bor. Mening tunda siz boraman. Әле сезнең шундый сүзегез дә бар. Циркка җибәрсәләр, без анда да югалып калмас идек. Шулайтыр белем бирделәр. Югалмый торганбыз. Шулай дөрес. Biz büyü bilen şug'ullandik, biz pantomimlar bilen şug'ullandik. Bu bizning hiç cheksiz o'tashak darslar, har kuni so'z bilan da şug'ullandik biz. Endi belgili eng o'zimizniki eng keragi bu jar
Татарымыңа. Жер безнең анда Гөрп Алчевның Виноградов дигән бик данлыклы Лирикте яна бөтен совет иле белгән. тенор җырчы безне Әлбәттә, хөрмәткә безне лаек. өйрәтте. Шуңа күрә ул әллә ни теге артык сөйләтеп тә тормый иде ул әйтә иде менә шулай, менә шулай, менә шулай, менә шулай. И һәм менә ул әйткән бөтенсе башка кирип бара иде. Гаҗәп, шәхес. Үзенең теге сәнгатьнең нәрсә икәнен белгән, җырның нәрсә икәнен белгән, ничек аңлатырга кирәклеген белгән. Кеше бик күп алдык без аннан. Гомумән без ул Мәскәүдә укганда үз өчен бик күп әйбер алдык культура мәсьәләсендә. Без зур театрга йөрдек, опера балет театрына. Без анда бик күп спектакльләр карадык һәм шунысы кызык. Biz бик күп концертларга йөрдек һәм концертларга безне бушлай кертәләр иде. Сез шундый җылы Римма Мөбәрәковнаның Инстаграмы белән танышып утырам. 6000-дән артык язылучы. Шушылай итеп култыкланып, матур итеп, әни белән кызды алай иттереп утырмас. Җылы фотосурәтләр. Шушындый җылы мөнәсәбәтләр, яктылык ул беренче көннән үк килеп җиттеме? Тиз кабул иттегезме Ландышны үзегезнең Ибраһимовлар гаиләсенә, Таишевлар гаиләсенә дип әйтик. Билгеле. Беренче күрүдә үк. Ошатып, беренче күрүдә. Кабул итмәслекмени. Төп нәтиҗә ул бүгенге көндә сезнең 3 оныгыз. Күз тимәсен. Ләйлә. Ул инде аерым бер күренеш, талант, яя дигән кушаматы да бар бу гаилә Instagram шелтәрендә. Кичкене вакытта яя. Bütün кешене төп башына калдыра. Монда инде мин җавапны икегездән дә көтәм. Бу шулай да табигатьтән киләме? Әллә инде сезнең дәресләрегез, белемнәрегез аңа шулай тәэсир итәме? Мин уйлыйман табигатьтән килә дип. Чөнки нәрсә сөйләшсәң дә әби алай түгел, менә булай дөрес, аңлатып, әле ул теге аңлатып, әллә кайлардан уйлап чыгармый бит, дөресен әйтеп. Ничек уйлыйсың әби? Алай түгел бит ул. Менә булайрак ул дип әйтеп куя, мин әйтәм, Ландыш, син өйрәтеп куясың, что ли, аны балакайым, мин әйтәм. Кайбер чакта шундый үземдә шаккатып куям аның сорауларына, аның җавапларына. Мин әйтәм, син өйрәтәсең соң. Каян өйрәтү анда, каян өйрәтү. Анасын бит күпме өйрәтсәң дә, менә шулай дип әйтсәң дә, аны бала кешене әйттереп булмый. Инде 3 яшьтән инде ул Барсын да белә. 3 яшьтән инде ул сөйләшеп, 3 яшьтән үзенең җавапларын биреп, 2 яшьтән иртә теле ачылды. Әбинең горурлыгын ишеттек, мин аңа күз тимәсен дип куям. Тагын бер өстәп, яни кеше буларак. Балаларын һәрберсе дә кадерле, һәрберсе дә үзенчәлекле. Син бүгенге көндә иң бәхетле кеше. Бөек ана исеменә ия. Иң мөһиме шулай да сәхнәдәгесе түгел, гаиләдәгесеме? Син моны инде аңладың. Әлбәттә. Гаилә беренче урында. Көне ничегрәк башлана, ничегрәк уза? 3 бала бит инде бик зур мәшәкатьтә. Башлана инде. Әйбәт башлана. Кайнап тора. Ашарга әзерләү, ашату, бездә уяту, без күбрәк режим буенча яшибез, балаларны режим буенча. Шуңа күрә менә мин дә әни белән килешәм, ул баланы өйрәтеп булмый, үзеннән киләдер. Кем белә, бәлки үскәч бераз теге тыныр. Мин дә шундый шок идем. Менә шок, хәзер бит йөгереп йөреп булмый. Балалар артыннан гына йөгерәсең. Шуңа күрә Ләйләгә килгәндә ул менә әниләр ягына тарткан. Генетик буенча Фәриткә дә бик ошаган, Лизгә дип уйлыйм инде мин. Күбрәк менә әни ягына.
Күптән түгел генә сез гаилә концерты оештырдыгыз. Әй. 3 буын бер сәхнәдә. 3 буын. Бик матур концерт булды. Афәрин. Кемнең беренче уена килде? 3 буынны бер сәхнәгә менгерү. Безнең идеялар буенча Фәрит. Фәрит. Шулай бит Гел. Фәрит әфәнде, Афәрин. Ул инде бу Җырлар көндә буенча да, идеялар буенча да, әнигә дә әйтеп тора, болай кирәк сиңа, миңа да. Без ничектер бергә сөйләшеп, планнар Әле ясап. теге мин инде чыгып, мен әйтәм, эшемдә бар, ниемдә булмас ул дип тә уйлап Әнигә караган махсус идем. графиклар икеләнү төзеп, булды. эштән тыш махсус графиклар Әйе, төзеп, әйе. әни өчен без бит инде атнасына 7 көн буе йөри алмыйбыз, әнинең эше дә бар, ул Анысы балалар да Өч укый. җирдә укыта, әйе, Әнвәр дә укый. Шуңа күрә җомга, шимбә, якшәмбе, менә шулай итеп алабыз да. Нинди кызыграк хәлләр чыкканда концертка әзерләнгән. Мин ул балаларны сорап та тормыйм инде. Римма ханым, сезнең балалар бит әле тиз генә аңлап та бетермәскә мөмкин. Беренче тапкыр тәҗрибә юк. Шулай да. Төрле Кызык чак була килеш. бит инде. Менә олы кеше дә сәхнәгә беренче чыккач, сәхнәгә ияләнергә кирәк, сәхнәдә үзеңне тотышыңны үстерергә кирәк, карарга кирәк, бөтенесе турында уйларга кирәк. Сездән дә яхшы белгән кеше юкмы? Шулайдыр да. Балалар да инде шулай чыккач беренче көнне теге. Аннан соң бит репетициялар тегесе монсы бар. Репетиция белән, әмма ләкин концертка чыгу бөтенләй икенче. Шуңа күрә алар да беренче чыккач инде ничектер. Станокка бастырмадыгыз. Юк, әллә ни аптырап та калмадылар. Әйбәт кереп киттеләр. Ләйлә инде бигрәк тә чакты, әйтте беренче сүзен концертның башында Ул башлап җибәрә концерт. Шулай да. Шуңа күрә Ләйләне хәзер белеп тә тора бит. Бик күп кеше интернет аркылы, Инстаграм аркылы, шуңа күрә ул чыгуга уже кул чаба башлыйлар, ул чыгуга инде шатланып халык каршыла. Шуңа күрә ничектер Ләйлә башлап җибәргәч, шундай әйбәт булып китә инде. Әйдә киләчәктә дә яратсын тамашачы, Аны киләчәктә шулай дә булсын, яратсын. иншалла. Ландыш, шулай да бу концерт ул зур бер тәҗрибә, дәрес тә булгандыр. Ана буларак балаларны сәхнәгә чыгару, күз тиюдән бераз гына шикләнү. Син бит җаваплы кеше, ничегрәк кичердең моны? Күз тиюләргә ышанам мин үзем, ышанам. Ләкин балалар да бит инде зурайды хәзер, ул теге кечкенә генә түгел. Аллага тапшырдык инде, Аллага тапшырдык. Балаларны качырып та ятып булмый, пенсияга хәтле шуңа күрә. Монда теге Аларның үзләре- миләш таяклар куеп чыгармыйсыңмы алай булай? Юк, Бу болай лавкалар юк. вакытта юкмы алай? Дога Дуга саклый. Аллага тапшырып чыгабыз. Гаилә иҗаты турында сүз башлаганбыз икән, Фәрит әфәнде турында да бераз гына сорашып китәсем килә. Шундый мәгълүматка тап булдык, ул бүгенге көндә Казан медицина җайланмалар җитештерү заводында хезмәт куя икән. Иҗаттан бераз гына читтә булуы мине гаҗәпләндерде. Үзенең теләге белән ул юнәлешкә киттеме? Нәрсә дисәң дә бит күпләр белгән, менә дигән җырчыбыз, башкаручыбыз да иде әле, продюсер аннан тыш. Үзе теләп киттем. Үзе теләп китте, Ага. продюсер булырга ой-ой-ой. Шулай шул бүгенге Бөтен дөньяда артистларның үзегез беләсез. Характерлы. Характерлы. Габит түгел. Кешегә дә ни, бераз аргандыр. Ләкин продюсерлыктан ул бөтенләй китмәде, ул хәзер минем продюсерым гына булып эшли. Директоры продюсер булсын. Чынлап та. Шуңа күрә без бергә эшлибез. Концертлар куйганда әлбәттә ул чыга. Җырларын башкара үзенекен. Тамашачы инде аны сагынды. Сагынган җырлары бар. Бик әйбәт җырлый, мин дә әйттем. Мин дә әле концертлардан соң әйттем, әйтәм, юкка киттең син улым. Әни мактады. Сиңа дәвам итәргә кирәк иде, кирәк сәхнәдән китмәскә кирәк иде. Фәрит әфәнде сезне шулай да мөгаллим буларак тыңлыймы? Әллә инде әни буларак колак салам? Мөгаллим буларак та кулак сала, чөнки җырны җырлый башлаган вакытта, әле ул институтта укырга кергәч башландан булай бик теге яшь вакытында җырлыйм мин дип йөрмәде. Шуңа күрә ул вакытта инде билгеле сорап, ничегрәк, нәрсә ул башында булды. Урычлы симан
izledim dünyanın asılı, ay bilen kıyaşını birindi buyladım, beni bağlarga gitmedi buylarım. Kadirle müstürge bitsin cimeştin, uyanım gül bakşa nasıl sulaşım. Indi uyuysam da bitsin asabımın, günelim nazlarım güzelinden kahimim. Hoş ustalar ikiniz de biliriz. Çünkü Landaş Nimalcanovan'ın Instagram bitinde her vakitte da pişmaklar pişirip koyuyor. Ama da yeneçede elbette siz de var. İkiniz birge nindi riziklar pişirge yoratasız. Yoratkan iratlarınız için diyeydik. İkimiz birge hazır pişirmeybiz. Çünkü pişiruvni to'xtatdim ko'pdan. Yo'q endi to'xtatmadi. Yo'q, O'zi ishimgina pishirdim. O'zim ishimgina pishirmayman. Hozir men tege bir o'zimgina bitmi. Bolalar chiqib o'rnashdilar. O'zim ishimgina hali pishirmayman endi. Shunga biz men pishiramda biz chaqirib o'sha biz Menga landishni pishirgan tamlaybilar bek ushiy. Shunga ko'ra men bek rohatlanib, ya'ni shunaqa pishirdim desa, tezgina orqa borib, bunaqa bo'lib kelamiz. Büyük motor. Ne oylaşılı yaşarga da tiyir. Sıklanırlar. Landış'ın yoratkan rizığı tatar salyankısı deyip bilim. Şın mene tatar şeytirip pişirilgen salyanka oşı. Faridning yaratgan rizqi shunga ko'ra pishiraman ham. Şulay mı? Ay. Siz o'zingiz de oşarga yoratmaysizmi? Yaratam. Yoratasiz. Men Ne şulay deyip bildim. Bitnay birini yaratam. Şınlapta rizıktan burun şiirge yoramaydı bizden halı. Tağın, nerseler pişirge yoratasız? Nindi rizıklar ulığızdan yota. Ozlar pişire. Türlü rizq pishiramiz endi. Bolalarga bitinde oshxona pishirib bo'lmaydi. Oshlar masalan bizning Leyla bizning tuzli osh deb aytadi, rassolnik yaratadi. Rassol, tuzli Anvar osh. bizning borsh yaratadi. Anvar bizning to'qmashli osh yaratadi. Anvar mantilar, pilmanlar, osh pishmoq endi belish, nechikdir iyalashganlar endi ularda. Emine Pilmen, nechikdir tamlaydi pilmen pishirasing elsin. Biz yasagan pilmenlar. Yapon pilmenleri. Yapon pilmenleri. var. Xitoy pilmeni bor. Xitoy pilmeni bor nechikdir. Onun itine in biri qo'shiladi. Turlicha endi. Şerime hanımını bir tane oile bilen idegine tutup bulmuyorlardır. Ol bir küp jirde mügallime bulup bugün günde de okuta. Eferin. Sizin indi rahmet eyte tıran studentlarınız, şekirtleriniz bir küp tırayım bu hanım. Tatar sahnesinde dalar boyta. Yışkına studentlarınızdan şulaydan indi rahmetler kile. Nindi bulaklar kile. Rahmet eyte bilmişik gitkenleri de bulgalıyım. Bir kere gitkenler de var. Şehirlerde işliler. Endi bilgili mında bulganlar bilen endi yıl sayın, gün sayın uçraştırıp dip bulmayıp her kişinin ustırmışı. Elvinalar, Sümbül Bilalovalar, Danir Sabirovlar. Onlar Onlarni men endi unutib da bitira unutmayman endi men tege butunsin sanab da bitira olmayman endi. Oygul Sağınbayeva şoltiratib tura menga Ufadan Mindirima rahmat deb endi konsert bo'lgan sayin bir konsertlar uyushtirib simfonический orkestrlar bilan Ufada konsertlar ishlaydi. Аңа endi hozir Tataristonning da, Boshqirdistonning da atqazangan artistini berdiler. Şuna ko'ra men bek şatlanıp turam. Vaqtında bolalarımda, tavalar vaqtında semyalarımda uyushtirdilar. Bek şoqliqli elbette haberler. Bek şatlanıp bo'la bitib shulay aytib turam, rohatlanib. Şuna ko'ra bolalarım barsa da ko'pisi ishlaydi. Sahnada ko'pdan o'qib o'tirsalar da men bidalarni bilan. Estradada ular gil eni bilan. Ya'ni Rima payda ayda boringlar kafega o'tiringlar, hali kafelar ochib boralarda o'tirib, Şupanlar bilan nelar yangiliklar olishalardir endi söylemey. Bek sir tuta. Yo'q, sir tutmayman endi. Ishrashalar, ko'rishalar, aralashalar. O'zim endi kengashlar berib shu bolalar bilan aralashamiz. Landaş, siz bit şınlap da mene vadigine gaylede doğup üskensiz. Yaxşı kişiler, bilgili. Şu gayla turunda da biraz söylep giteli. Abi yapayların, sinirlerin, enilerin, etiyenin.
Кемнәр алар? Кемнәр безгә бүгенге Ландыш Нимаҗанованы бүләк итте? Әти әнием бар, әтием элеккелектән төзелеш буенча эшләде. Әни үзен безгә багышлады. Башта Арак балалар бакчасында эшләде. Безнең әти Әтнә ягыннан, югары Кийик авылыннан, әни Зәй районыннан. Алар ничектер Чаллада күрешеп, мин бит Чалла кызы. Язмыш. Шунда язмыш, менә шул эш буенчадыр. Укып табышканнар да инде. Мин гаиләдә уртанчы бала. Апам бар. Апам дип инде мин аны апа дип әйтмим инде, Ләйсән дип әйтәм, уннан 1 яшькә генә алырак. Бездә бит Ләйлә белән Гомәр теге апа, абый димиләр, Гомәр Ләйлә дигән. Яшьтәшләр сыман Теге бисәләр. Абый дип әйтәләр әнвәргә. Ә бу яшьтәш булгач иптәшләр. Әйтеп булмый. Һәм безнең әнебез бар. Сез Рима ханым күп кенә жанрларда җырлаган кеше. Дөнья сәхнәләрендә бихисап күп чыгыш ясадыгыз. Жанрларыгыз арасында югары сәнгать, операга караган, ария, романс, опера, оперетта кебек катлаулы жанрларны башкаруыгыз да билгеле. Кая барсагыз да, нинди генә катлаулы жанрларны башкарсагыз да, татар моңында кайда һәм ничек барлыкка килгәнен аңлатырга омтыла идегезме бар дөньяга? Җырлар аша шул аңлату була инде. Билгеле һәр концерт халык җырлары. Бик күп йөрдек, чит илләрдә дә булдык, чыннан да. Менә фильм татарларында 3 тапкыр булдым. Чакырдылар, бер тапкыр. Елап калганнар дип ишеттем, Финляндия татарлары. Елап калалар, билгеле. Беренче барганда без Илһам белән барганбыз, Шакир белән. Чыннан да анда халык сусаган. Әле без бардык инде вакытта бик чыгып, чит илгә чыгып йөрүләр юк. Әз генә тимер пәрдә ята иде. Безне инде менә шул алар килеп сайлап алып бер концерттан ничектер аларны Илһам белән менә туктадылар. Ландыш, синең дә бит чит илләрдә танып алган тамашачыларың бар. Бер очрак булган. Мисырда ял иткәндә тамашачың килеп сиңа сәлам биргән һәм җырларыңны сораган. Ниндирәк очрак булды бу? Ял итүме? Мисырда тамашачың. Сөйләп кит әле тулырак. Без Фәрит белән концерт куйган, әле ул вакытта балалар юк иде, концерт куеп, Әтнәдәме кайдыр концерт куйган иде. Мисырга киттек ял итәргә. Шуннан соң Әтнә кешесе, Әтнә кешесе Мисырда. Ашап торганда концертыбыз бик матур булды дип безгә комплиментлар ясап, һәм бу аптырап киткән. Мисырда бит әле татарча сүз күңелле булган. Әле Мисырда анысы ярый, анысы иң кызгы Әйе. нәрсәдә. Мисырда без теге Каирга барасың бит инде, Әлбәттә. бер тапкыр пирамидаларны күргә кирәк инде барып. Без киттек, беләсезме кемне күрдек? Кемне? Гүзәл Уразов белән Илдар Хакимовны. Менә сиңа очрашу. Башка урын беткәнме инде Мисырда очрашмасагыз Без яши килә. шаккаттык. Казанда очрашып булмый. Булмый. Концертларда гына бит инде. Әйе. Бер-беребезне күрдек дә. Шаклап калышты. Шаккаттык. Эмиратта безне танып, мин Эмиратка барган идем. Әйе. Дус хатыннар белән. Менә шунда танып, Ирим апа, сез дә ял итәсезме монда? Дип килеп, мин әйтәм, инде монда да минем белгән кешеләр бардыр дип уйламаган идем, дип бик шаккаткан идем. Киләсе сораубыз әниләр биреме. Һәрберегезнең дә балалары бар. Әгәр дә бүгеннән үткәнгә үзегезнең кичкенә балаларыгызга 3 җөмләле хат язсагыз, беренче турыда нәрсә турында кисәтер идегез алар? Рима ханым. Тормышны, авырлыкларын җиңеп яшәргә өйрәнсеннәр. Сау, сәламәт булсыннар, я Раббым. Бәхетле булсыннар. Бер-берсен туганнарның кадерен белеп яшәсеннәр. Иң матур теләкләр Рима ханым. Ландыш, сезнең балаларыгызга теләкләрегез нинди булыр иде? Һәрбер әни балаларына изге теләкләр телим иде, ләкин мин кисәтмәс идем. Чөнки кисәтеп кенә булмый. Минемчә язмыш инде ул язылган. Нәрсә буласың? Шуңа күрә мин үзем теге бүгенге көн белән яши торган кеше, менә бүген торгансың, исән сау, Аллага шөкер. Мин болай әйтәм, тегеләй әйтәм, 1 елдан соң болай әйтәм мин дигән кычкырып йөри торган нигә? Теге куркам дип әйтә алмыйм инде, ләкин мин теге Юллары бар, барсыннар. Барсыннар, һәм үткәннәргә дә мин бер кайчан да зарланмадым һәм үкенмәдем. Чөнки минем уйлавымча, әгәр дә берәр начар әйбер булган икән минем белән,
Теге бик үк начар булмады инде, алла сакласын. Шөкер. Димәк, менә шул начар әйбердән дә ниндидер әйбәт әйбер дә килеп Файдалы чыгарга ягын, мөмкин. әйе. Ул начар әйбер булмаган булса, бу әйбер килеп чыкмаган булыр. Матурлыкны күрә бел. Шуңа күрә һәрбер әйбер инде ул язылган, ул булырга тиештер дип уйлыйм. Тулы җавапларыгыз өчен рәхмәт сезгә. Римма ханым, Ландыш. Әле алга таба да матур, мәгънәле шушындый очрашулар насыйп булсын. Тапшыруыгызга килеп, Амин. безнең тамашачыларыбызны сөендергәнегез өчен рәхмәт сезгә. Амин. Рәхмәт. Рәхмәт. Саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Сау булыгыз. Сау Чакырганыз булыгыз. өчен рәхмәт. Сезгә рәхмәт. I just fade I away, feel it, fade I away, feel it. I fade feel, away, yeah, yeah, yeah. I think too I much. feel it. Your love is fading. I feel it. Roll up, hold up, pull I up, pull feel up. it. I love the, I wanna, I'm I tryna. feel, I'ma rock the boat, work the middle till it hurt I a little. feel it. Your love is fading. I feel. Biz бүген барлык биекләрне дә салдык. Киләсе серләр, киләсе очрашуда. Ә бүгенгә сау булыгыз.